Хәйерле көн, хөрмәтле милләттәшләр, исәнмесез. Эфирдә Кабат сезнең өчен чишмә тапшыруы, һәм аның авторы һәм алып баручысы Рамис Сафин, һәм оператор Ахмет Мөдәрисов. Шулай итеп, тапшыруыбызны башлыйбыз. Моннан 13 ел элек өлкәбезнең татар милли мәдәни автономиясе каршында гарәп графикасында укырга һәм язарга ислам дин нигезләрен өйрәнү буенча 3 еллык курслар ачылган иде. Шул вакыт эчендә аны 434 кан кардәшебез тәмамлап чыкты. Өлкәнең үзәк мәчетендә узган чираттагы чыгарылыш кичәсендә тагын 53 кешегә таныклыклар тапшырылды. Кичәге шәкертләр иртәгедән үзләре дә авыл районнардагы мәчет мәдрәсәләрдә мөгаллимлек итә алачак. Имтихан барышы һәм яңа мөгаллимәләр белән без дә танышып кайттык. Үзәк мәчет каршындагы мәдрәсәнең бер бүлмәсендә беренче курс шәкертләре, 60-70 яшьлек әбиләр һәм апалар, әнә шулай беренче сыйныфтагы сабыйлар сыман гарәп хәрефләреннән иҗекләрдән сүзләр тезеп, изге Коръан укырга өйрәнсәләр, янәшәдәге бүлмәдә исә чыгарылыш курс шәкертләре имтихан тапшыра. Хәзер яшьләр яңарды, интеллигенция килә башлады, врачлар килә, балаларым белән киләләр. Диплом алучыларның яшьләре генә түгел, географияләре дә төрле. Бу махсус курсларга шәһәрдән генә түгел, ә өлкәбезнең авыл районнарыннан да йөреп укучылар бар. Гыйлем зиңел биремни, һәр вакыт авыр. Менә ничегенден әтергә кирәк, менә бу дин нигәр авырга, гыйлем авырга менә бик авыр булмады. Авыр булмады. Нәрсәдән Аллаһ Тәгалә ярдәме биргәндер, ул нидә дөрес юлда булганга күрә. Үземнең дә тырышлы булгандыр инде. Имтихан алар өчен мәртәбәле комиссиядә укытучылар гына түгел, өлкә мөфтияте вәкилләре һәм Биләр мәдрәсәсе мөгаллимнәре дә бар. Билетларда ислам дине нигезләре, изге Коръан һәм әхлак темасына кагылышлы берничә сорау да язылган. Беренче сорау садака турында төрләре кемнәргә бирү сәбәпле һәм бирү тәртибе. Укытучылар соңгы кабат имтихан тапшыру кагыйдәләрен җавап бирү тәртибе белән таныштыралар. Шәкертләрнең байтагы инде зур тормыш елы үтеп, гомер юлында байтак сынаулар узган булсалар да, йөзләрендә дулкынлану тоеп була. Гарәп телендә 28 хәреф бар. Бу хәрефләрнең бик авырлык белән башта бик авырлык белән килде, аннан соң үзеннән үзе инде башка керә башлады, үзеннән үзе укып китте. Нәрсәдән куптым инде, сораулар күп, бир мәсьәләләр иде дидем, белмәгән сорауларымны бир мәсьәләләр ярар иде дидем. Әлхәмдүлилләһ, шөкер, барысы да уңышлы үтте. Бөтенесен белдем, билетләремә бөтенесенә җавап бирдем, җиңел билетләрем чыкты. Китапларымны да, Коръән китапларымны да бик җиңел укыйм, әлхәмдүлилләһ, шөкер, килгән вакытта бер хәреф тә белми идем. Намазыбызны да бик яхшы укыйбыз. Әлхәмдүлилләһ, шөкер. Кышкы буранга, язгы көзге яңгырларга да карамыйчан, бу ханымнар 3 ел дәвамында һәр шимбе һәм якшәмбе көннәрендә шәһәребезнең үзәк мәчетенә килеп, традицион ислам нигезләрен өйрәнделәр. Быел безнең бәйрәм көнебез 3 ел мәчетләрдә шәкертләр укып, белемләрен сынауда булып, имтихан алабыз. Быел бетерәләремдә 34 кеше, барысы инде 50-гә якын кеше бетерәләр, имтихан бирәләр, төрле мәчет мәчетләрдән кушылдылар. Безнең Жәлик мәчетенән, Нарсенге Ак мәчеттен, Инзинский мәчеттен, Ишеевка Новоульяновский мәчетләрдән кушылдылар имтихан бирүчеләре. Шул барсы да инде куркып килделәр. Ул инде барсы да имтихан бирергә барбыз да инде имтихан бирәбез. Мөгаллимәләргә дә зиңел түгел, беренче укытырга и имтихан алырга да зиңел түгел. Шул шәкертләргә уку дәресләре дини гөлемләр алганда инде шул араб хәрефләрен укыганда әрәнгәндә хәреф зыеп сүзләр укыганда бик авыр баралар. Шул инде нәрсәләр тектерткән кебек үзеңдә инде аларны тертеп инде әрәтә әсен. Ну әлхәмдүлилләһ әрәннәләр укыйлар, менә ике айда без хәрефләрне кагыйдәләрен үтеп Коръән Кәрим китабыннан сүрәләр укый башлыйбыз, кыска сүрәләрне укып шул белгән сүрәләрне укыгач инде шатланып китәләр, шундый стимул булып инде яттан да әрәнәләр. Әлеге курслар тәмамлаучылар хәзер мәчетләрдә Коръән серләре өйрәтү белән бергә татар теле курсларында ашып җибәргәннәр. Мин мәгълүмәләрем тырышлар, татар курсларга ашып җибәрдек бит. Татар курсларында 2-8-гә якын кеше йөри. Үзе безнең мәгълүмәләр үзе вакытлары белән ял көннәрендә түләүсез шулай тырышалар. Татар теле өйрәтәләр. Шатлык түгел мени бу. Әлхәмдүлилләһ, шөкер. Менә шушымыз бүген инде олырак яшьтәге апалар да бар. Алар да дулкынланалар, яшәкләрен иске алалар, билет алып экзаменнар бирәләр, күңелләрем шатланып тора, бөтен сорауларга да тулы җавап биргәннәре өчен рәхәт миңа. Инде динебезне үстерүдә алган белемнәрен сарыф итсәләр, бик яхшы булыр иде. Шулай булыр иншалла.
Осия ханым сүзлеріне қарағанда әлі бұйылғы оқу елі тәмамланып қына келсе де, енді келесі оқу елына да дистеден артық кіші язылған. Шынсы иқтибарға лайық араларында балалар һәм ер егітлер де байтақ. Тапшыруыбызды дәвам етеміз. Ульян шәһәренең татар мәдәният үзәгендә атна сайын кызыклы чаралар, фестиваль, конкурслар, һәр төрле очрашулар уздыра. Шушы көннәрдә генә биредә җирле рәссамнар Иршат Алмакаев белән Радик Түрәнең шәхси рәсемнәр күргәзмәсе ачылды. Туган якның 17 мизгеле дип аталган күргәзмәне ачу тантанасында без дә катнаштык. Иршат рәсемнәренең ничек эшләнгәнен аны беренче булып күрүче һәм аңа иң дөрес бәя бирүче әлбәттә инде аның 35 ел бергә гомер итүче хатыны Рима була. Ул бер рәсемне башта беренче хатын ясый. Аның ише бик катлаулы. Аның ише җиңел түгел. Ул күрмәгән, итмәгән кешегә генә ие картина диләр. Ә болай аның ише бик күп. Беренче слой ирен ясый, икенче. Берсе кибе, икенчесен башлы, ишенчесе шуға. Иршат белән Радик икесе ике төбәктә, берсе Чувашияда, икенчесе Ульяновскида туып үсәләр дә, аларны туган як табигатын ярату һәм рәсем сәнгатенә булган мәхәббәт дуслаштырган. Шуңа күрә алар бүгенге күргәзмәне дә бергәләп оештырырга булганнар. Римин белән дәкте заборга ясаган идем арт. Арт. Аннан инде әтәй улымала ясамыйлар, болай итеп такталар биреп, ДВП бирәйде бу бар, апостол юбиде шулай только майлы краска белән, акварель белән. Я сей білмейм, өзінің да жыланым өгеде. Менің бабайдың сәләтләрі болған, әнесі де болған. Бабайдың сәләтләрі болған, ол бейіп атын соғышында Сталинградта қарап болған. Мен аны көрмейм, білмейм, анықылар әнеге күшкерді. Әнеінде мен шындың әсәр күшкері бала вақыттан, бала шықпайын әсәр тоже прививать еткен. Сыңырақ енді мектепке барғаша бірінші рәсімдер жасағанда енді бірінші құтылшы менің Абдрахманов Месей табы постоянно қарайды енді мен. Вот Радик молодец, вот Радик молодец, вот шылай керек күрсәтә барсаң, әктәр барсаң күрсәтә шылай да иде. Радик Чувашияның данлыклы шығырдан ауылынан, сер түгел бу ауылдан башлыча яисә эшмәкәр, я булмаса малта бар чыккан, ә менә Радик башкалардан айырмалы буларак рәсем сәнгате юлын сайлый. Класташында тора иде, куялалы шкаф, шунда мин бөтен пластилиннан ясаганнарым, дип бара иде башлар иде, бергәнеләр белән иде. Шул күргәзмәсе шул булгандыр инде. Иршат соң вакытта татар авылы мәчет күренешләрен эшли башлаган. Менә әлеге картинада аның туган авылы яңа маклавыштагы 10 бала үстергән әти-әниләр яшәгән йорт сурәтләнгән. Гомумән Иршатның башка байтак эшләрендә дә туган авылның матур табигат почмаклары зур урын алып тора. Безнең авыл бик каты матур урында урнашкан. Анда пейзажлар, табигат, бик күренешләре бик матур. Чишмәләр, 5-6 чишмә безнең авылда. Аннан урман якын, әджелға ғына ба біздің ауылда. Шылай, шының үтін менің темада біз көбірек пейзажлар. Әмне Мұнсы Чөпірәлі районы Татар Шатыршаны ауылында 1780 жылда салынған мәшет. Бұл Шатыршан мәшетті мені подсказат етті китаптан қарап Хазірет Молла Дамир. Шылай, просьба бұл обратился да, анда дәрет, нитмәгән цукерный этажа юк иде, мәдрәсә булгас дигәч мин үземнең фантазия белән вот Радик Чуре тоже бу нитте кушылды булышты, шунда киңәш бирде, шулай ясап мине эшләп чыкты инде без анада. 1780-1800 елларга караган мәчет. Андагы шушы имам хәзрәтләребез Шәйдулла хәзрәт һәм дә Давыт хәзрәт эшләгән вакытлардагы халыкны гарту өчен дә бик күп күч куйган ул мәдрәсә мәчет булган. Һәм дә шушы 1780 еллардан алып ул 1920 елга кадәр мәчет мәдрәсә функциясе үтә. Советлар чорында ул мәктәпкә әйләндерелгән. Шушы елдан инде мәктәпкә әйләндергәннән соң аны сүтеп башка җиргә күчергәннәр. Рәсем булып инде аны без Шатыршан якта сатсам дияте тарихи чыганаклардан эзләп таптык. Аның рәсеме сакланып калган һәм дә Иршат авы белән Радик туганыбызга мөрәҗәгать иттек дә, ул алар шул рәсемне яңадан менә тормышка безнең алдыбызда әйтик рәсем ясап тапшырдылар. Аллаһ тә рәхмәтләргә сүзләренә. Бу кайда сакланачагын бу рәсем? Бу рәсем үзебезнең Татар Шатырашанындагы якташлар җәмгыятының музее оештырылган авылда, Шатыршан авылында сакланачак.
Егітлерің татар мәдәниет үзегіндегі тәуге көргізмәлісін ашу тантанасына көп саны дұстары туғанларғына түгіл ауылдашлары да келген. Езлерінде ауылдашлары үшін ғырулық шатқылары шағыла. Россия рәсімләрі бірлігі әғзәсі Ирік Нұрдинов, мұнды көргізмәлер, Иршат білен ради кебік татар рәсімларын халқымызға таныту үшін не түгіл, ә, бұ үшке ешлерін жәліп итер үшін де керек дей. Соскучился по этим работам, потому что сейчас очень мало это самодеятельных художников. Приятно посмотреть, вот эти действительно художники наши работают все-таки. А, тем более вот эти пейзажи, да, деревенские мотивы, вот мечеть, да, это все здорово. Соңғы елларда татар мәдәниет үзәге концерт спектакльләре яисә конкурс фестивальләр оештыру белән генә чикләнмичән, халык иҗатын төрле ясталыкларда күрсәтүне дә үзенә максат итеп куя. Һәр хәлдә моны киң катлам халыкны татар сәнгате белән таныштыруның бер уңай алымы дип карарга кирәк. Төркебезнең татарлар яши торган авыл районнарында ел саен апрель аенда Туқай көннәре уза. Бір ай дауамында мектеплерді, китапханалерді, хэм балалар бақшаларында татар тілі күнлері, шағырият бейрамлері, язушылар мен шәр түрлі шырашулар, конкурс фестивальлер ұйыштырыла. Ой азағында, үлкенің татар мәдениет өзегінде балалар құл үшлерінің Туқай әсерлері менім көңілімде деген әлке конкурсына ұйымғақ ясала. Біздің хабаршылары бізді үлкеміздің Тиренге районында болған татар тілі һәм мәдениеті күнін көріп қайттылар. Урман күлдерге бай болған Тиренге районында бір ғана татар ауылы да жоқ. Мұндағы татарлар да озған ғасырдың 70-80 жылдарында беріге терек көрші түбектерден көшіп келушілер. Действительно, татарларға бик тяжело мында. Біз самый численность бойынша біз самый низкий процент. 3% из 17 000. Ну, ничего терге. Халық, конечно, обижать етіне біздің башқа нациялар. Дружно тұрабыз. Халык бизнең татар халкы монда. Барда местныйлар беркемдәюк. Все барда килгәннәр Чувашиядан, Мордовиядан, Кулаткадан, башка районнан, Казахстаннан да бар. Эш бер туган Таһировларында бу якларга килеп төпләнүенә Камил ага Аминов сәбәпче була. 80-нче елны ошо вакытларда әле киләм провинция Сибирь монда районда. Дине ибәрдә областьтан управляющим Нигә Петкинга. Ну, пока мен начале управления кетінше, кәмен әбзе, ол тішілейді совхозда, әмінде управление рядышкі. Әлі мен сәлейдің шылай дипломата басқам, етіп тұрам. Етіп тұрам үнде начале управления. Еді, сен қая, сен мұнда некен тұрасы дейді, кәмен әбзе. Әдем ол шылай-шылай бәтем управление қай барам спетлер, знакомиться ними, ауыл бәр. Неде, әді кіріп бақа ол кетті дейді, начале управления. Сүләшіл әбзе өзінді мәді. Это мы вот кирдык и мне уговорит. Давай тогда бригадиром, если хочешь, ты мне управляешь, Мика что говорит. Мика управляющий Мадабар, ну у меня Биг Шам иди. Если что, если мы не покажете, а управляющий вчера мы иди. Шлайк требуешь как он, да? И шлайк базар, вот он, мен, она мне шел к мне. Старший батым келді, біз бірге, мен бригадирім, ұлттырктаистым, бірге әшіліп еттік. Анан, вот Кәмел әбізе, біз уже с первых дней говорит, Эльде все время меня совет клеем, такие, Алам, у меня кирилла для сошла, что ли, и мне брат Минде, что судьба свела меня так, что я огромным советом мне все сделал. Остальное мне инженерно не для должен стать просто. Управление если я сошла, что ли. Хар, мы еще не брата за нами скинули. Еще не брата скинули, мне она какие-то дым не для вот якушка дошли, где не для, где кислород, да, управляющий. Ну, анда йоллар йо, не йо, без вести. Я без брата без, я. И она там меня пригласит, тем это водя, анда другая все-таки интересы друга. И она шла куда-то в день, она где Сокоскуревка, Сокоскуревка инженером тоже была уже. И она шла шляпить, она на какие-то где Сокосташлинского. Если это где шкаф, кучи главный инженер, вот все время она где Тобузан. Синчилом, Дурчилом, главным инженером до конца расформирования совхозарной вести доштать. Дүрт бала үстерген Мәхлиса Пабле Абдалхак Аби Тахировларға да туған яқларынан читтен ғымыр итерген асып болған. Бұйыл оларының ғойлы 40 яшы болшыларына 65 жыл толған. Біз барнада түздік, йоққада түздік, ашқада түздік, галишқада түздік. Біз соғыштан сын галиш едік, и ач едік. Бұлшы чүкте, башлай танышты, ишлай тұрдық. Әлі бізге Аллах тәле берді. Ер көтермеслік.
Районда татарлар аз болса да, Камилаганың абыройы һәм тырышлыгы белән район үзәгендәге мәктәптә татар халык мәдәниятен өйрәнү буенча түгәрәк ашуга ирешкәннәр. Хәзрәндә 17 бала йөри. Было желание самих же детей, желание татарской автономии, они к нам в школу обратились с этим вопросом. Мы, рассмотрев данные предложения, конечно же, и сами давно хотели создать. И в этом году вот в учебном мы ввели час внеурочной деятельности. Преподаватель у нас является учитель рисования и социальный педагог Беркутова Айгуль Шавкятовна. Дети занимаются очень активно. У нас в школе вот 17 человек из татарской автономии, но все до единого принимают участие в занятиях, учатся писать, читать. Некоторые не умели, в этом году научились. Изучают обычаи, традиции. Детям очень нравится. И, наверное, в последующем году очень бы, наверное, хотелось увеличить количество часов. Будем изыскивать возможности. И очень приятно, что татарская автономия нам помогла с учебниками. Это очень хорошая такая поддержка и учителю в помощь, и нам. По проблем в учебниках нет, да, методический материал. То есть, и у нас оснащение школы технически очень хорошее, поэтому это тоже большую помощь играет. Елена Александровна, әлге түгәрәккә йөрүче балаларның анда теләп катнашуларын һәм сәнгатьне яратуларын күреп, киләсе уку елыннан тагын аны бер сәгатькә арттырырга уйлый. Из-за того, что у нас дети ходят из таких вот семей, у которых и мама, например, русская, папа татар, приходится вести уроки на двух языках, русский и татарский. Вот. Они изучают культуру, язык. Сейчас уже намного получается лучше. Дети стремятся и хотят изучать вот именно татарский язык, даже вот в разных семьях, таких, где вот русские татары. Бүгінгі Туқай күні бәйрәмінде Айгүлнің оқушылары үз сәләтләрін тәуге тапқыр зур сәхнәдән дә көрсәттеләр. Районның баш татары исемен йөртүче Закламы 80 яшын тутырачак Камилаға Әминов монда хөрмәткә һәм ихтирамга лайыклы хезмәт ветераны. Аның тырышлыгы белән районда сабантуйлар, татар мәдәнияте көннәре уздырыла башлады. У нас на протяжении последних лет ежегодно проводится в Терентьевском районе праздник татарской культуры и языка. Ну, в основном вот весенний период, март, апрель месяц. Я хочу сказать, что здесь принимает участие не только пожилое население, взрослое население, задействованы все и дети. Проходят прекрасные концерты, организации прекрасные, выставки каждый год. И кроме татарского населения Терентьевского района, с удовольствием посещают, приходят на это мероприятие жители Теренги и Теренгульского района. Ну, конечно, хочу сказать, основная заслуга по вот этим всем мероприятиям лежит на Аминове Камиле Абдулкадировиче. Очень активный, очень обязательный товарищ. И вот я вот смотрю за последнюю неделю, никому покоя не дает, когда праздник. И, значит, все принимают участие, как татарское население, так и все, кто к этому задействован. Даже смотрю, каждый день с 7 утра уже на протяжении недели прямо все время в РДК, все время идет. И поэтому, естественно, готовность, вы сейчас сами посмотрите, сами увидите, готовность прекрасная, прекрасные выставки, прекрасная кухня. Хочу сказать еще раз, да, спасибо большое, во-первых, Камилу Абдулкадировичу Аминову, да, ну и, естественно, жителям татарской национальности Теренгульского района за такой прекрасный праздник, который ежегодно мы посещаем и с удовольствием присутствуем. Спасибо большое. Рахмат. Петр Андреевичтің тыңлағанда есе, көңілді Камилаға көбіклер көбірек болсын. Оларыны алыштырылық, лайықлы, ешлер келсін деген ойларда туа. Мөхтәрәм қаңқардашлар, шуның белән біздің бүгінгі тапшырубызның уақыты да ақырына яқынлашты. Сіздің белән қабат эфир долқындарында ұшырашқан қадар сау болашабыз. Қабат ұшырашқан қадар хушығыз.